الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض والإنسان والجان وأنطق لسان الإنسان نور قلوب أهل التوحيد والإيمان بأنوار الإسلام والإيقان. Barcha maqtov-danlovlar җир һәм күкләрне, кешеләрне һәм җиннәрне юктан бар кылучы Аллаһы Тәгаләгә тиешле. Ул Аллаһы Тәгалә кешенең теленә сөйләшү нигъмәтен бирде һәм Аллаһны бер дип танучыларның һәм иман әһелләренең йөрәкләрен ислам һәм ныклы инану белән нурландырды. Сахих Бухарида Гайша радиллаһу анһадан анабыздан ривайәт ителгән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай әйтте ди. Кешеләрнең җаннары хәрбиләргә охшаш. Кемнәр үз ара уртак тел табалар, алар берләшәләр. Ә кемнәр уртак тел таба алмыйлар, алар бер-берсен калдыралар. Абу Дауд Тирмизи җинтыкларында Абу Хурайра радиллаһу анһудан ривайәт ителгән хадистә кеше дустының динендә, шуңа күрә һәрберегез кем белән дус булуына игътибар итсен. Бер вакыт Абу Зар радиллаһу анһу мәчеттә бер ялгызы гына утыра иде. Аның янына берәү килде һәм сорады: "Син нигә бер үзең генә?" Сахаба шул вакытта җавап бирә: "Ялгызлык начар җәмәгатькә караганда яхшырак, ә яхшы җәмәгать ялгызлыкка караганда яхшырак." Менә шундый хикмәтле җавап. Ибн Мас'уд радиллаһу анһудан шундый сүзләр китерелә. Кешеләрне аларның иң якын дусларына карап бәяләгез. Чөнки кеше үзенә ошаган, яраткан кеше белән генә дус була. Шулай ук аннан мондый сүзләр китерелә: кеше яратканы һәм үзенә охшаш белән генә дус була. Гайша анабыздан китерелгән хадистә бер вакыт Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Әл-Гимран сүрәсенең алдагы берничә аятын укыды. Ул аятларда муташабих, ягъни мәгънәсе ачык булмаган аятларга иярүчеләр, ул аятларның мәгънәләрен эзләүчеләр турында әйтелә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям: "Әгәр муташабих аятларга иярүчеләрне күрсәгез, алардан читләшегез" дип безне бик каты кисәтеп калдырган. Аъузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. Zalimler, kafirler, münafıklar, müşrikler, fasıklar һәм җаһилләр ягына авышмагыз. Аларга иярмәгез, алар кылган эшләрне кылмагыз, аларга һич тә дус булмагыз. Әгәр алар ягына авышсагыз, ул вакытта сезне җәһәннәм уты тутар. Аллаһыдан башка сезгә дус юк. Аңа дус булырга тырышыгыз. Әгәр Аллаһка дус булмыйча залимнәргә дус булсагыз, соңра Аллаһ газабыннан котылырга сезгә ярдәм ителмәс. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Ey müminler! Dürüstlükte sizge Kur'an'da nice mertebe indirildi. Kafirlerinin Kur'an ayetlerin inkar itülerin, yaki mezhara kılıp külülerin işitsəgiz, alar arasında oturmağız. Yani alarının bu kabahat işleri kayda bulsa da hiç de alarga riza bulup durmağız. Kur'an sözlerine kağılmay turgan sözge köşkenlerine şaklı.
Әгәр аларның Коръәнгә каршы булган сүзләренә һәм эшләренә риза булып торсагыз, ул вакытта алар җөмләсеннән булырсыз. Шиксез, Аллаһ мунафиклар һәм кафирларны бер җәһәннәмгә җыячак. Халкыбызда дуслык турында бик күп әйтемнәр һәм мәкалләр бар. Әйбәт дус коткара, начар аста калдыра. Дустыңның кем икәнлеген әйтсәң, мин синең кем икәнлегеңне атармын. Дустың булса, үзеңнән яхшы булсын. Дустың сине яхшылыкка, хәерле гамәлләргә өндәүче, ияртүче, аңлатучы, ярдәм итүче булсын. Сахабалар, табигиннар, алардан соң килүче имамнар өчен дуслыкның нигезе Коръән һәм Сөннәт иде. Хузайфа ибн әл-Яман Аллаһның илчесенең сахабалары кылмаган рәвештә Аллаһка гыйбадат кылмагыз. Чөнки беренче буыннар, беренче мусульманнар соңрак килүчеләргә сүз әйтү хукукын да калдырмадылар. Әхмәд ибн Ханбал Сөннәткә, пәйгамбәрдән һәм сахабалардан булган хәбәрләргә тотыныгыз. Шулай ук фикыхка ул сезгә файда китерә. Тарткалашуларны, хаклыктан ерак булган кеше сүзләрен һәм бәхәсләрне калдырыгыз. Без шундый кешеләрне күрдек, алар бәхәсләшүне белмиләр иде. Аллаһ Тәала Ибраһим алейхиссаламны утка ыргыту белән сынады. Аның өчен аерым зур учак хәзерләнде. Утка ыргытылган вакытта аның янына хәтта Җабраил фәрештә килеп, "Сиңа бер нәрсә кирәкме?" дип сорады. Шул вакытта Аллаһның дусы Халил юк дип җавап бирә һәм дуа кыла. Һәм бу дуаны без Али Гимран сүрәсендә күрә алабыз. Хасбуналлаһу ва ни'мал вакил. Безгә Аллаһ җитәрлек. Ул барлык гамәлләрдә безнең ярдәмчебез һәм күркәм вакил. Аллаһның дусы дәрәҗәсенә күтәрелгән кеше башка төрле җавап бирергә тиеш тә түгелдер. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламның якын дусы Абу Бакр ас-Сиддиқ радиллаһу анһу миграж вакыйгасы белән сыналды. Пәйгамбәрбезнең төнлә белән Әл-Харамнан Әл-Аксага Җабраил фәрештә белән бурак хайвана утырып барулары, Әл-Аксада пәйгамбәрләр белән намаз укуы, 7 кат күккә миграж кылуы, буларның барсыннан соң яңадан Әл-Харамга кайту турындагы хәбәрләрне пәйгамбәрбезнең дусына килеп сөйләделәр. Ул буларны ишеткәч, пәйгамбәр моны сөйли икән, димәк бу дөрес. Һәм моннан гаҗәбрәк нәрсә турында сөйләсә, моңа ышаныр идем дип җавап кайтара. Аллаһка иман китерүе, пәйгамбәргә иярүе аның исән вакытта ук җәннәтле булуына сәбәп була. Аллаһның дусы Ибраһим пәйгамбәр, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның дусы Абу Бакр ас-Сиддиқ. Гадәттә дусларга карап безгә бәя бирәләр. Шуңа нәтиҗәне һәркем үзенә үзе ясасын. Дуслык әдәпләреннән киләсе киңәшләрне китерергә була. Дине бөтен, акылы камил һәм фикре туры булган әдәпле кешеләрне табыгыз. Мондый кешеләр авыру вакытыгызда дәва, мәшәкатьле, буйык сәгатьләрегездә таяныч, күңелләрегезне күтәрүче, сәфәргә киткән вакытыгызда дугачы булырлар. Байлыкка ирешүләре белән сездән киселмәсләр, ә сез тарлыкка төшсәгез, ярдәмнәреннән ташламаслар. Дуслыклары сүзләрдән бигрәк эшләрендә күренер. Әгәр шундый дусларыгыз булса, аларга нык ябышыгыз, үзегездә кимчелекләр булдырмагыз. Дусларыгызны чын күңелдән сөйегез, арагызны үлемнән башка бер нәрсә дә аермасын. Безгә үз чиратында менә утыручы ата-аналарга, тәрбиячеләргә, һәр мусульманга балаларыбызны дөрес итеп тәрбияләү тиешле. Моның өчен бөтен тәрбия ысулларын куллану, балаларның үз-үзләрен тотышларын күзәтү, аларга тугры иптәшләр табу, яхшы китапларга юнәлдерү тиешле. Һәммә безгә дә Аллаһ Тәала яхшы дуслар бирсен, һәм үзебез дә яхшы дуслардан булыйк. Фақат изгелек кылучы Аллаһның сөйкле кулларыннан булып, нәселләребезгә хәерле тәрбия биреп, ата-анабызның фатихасын алып, Аллаһ Раббыбызның изгелекләр җәмәгатенә ирешергә насип булсын барыбызга да. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил газим ва нафa'ана ва iyyakum bil ayati ваз зикрил хаким иннахус сами'уд дуа.